Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Кардиологлар өчен дәресләр, әлбәттә актуаль клиник тәкъдимнәр буенча күчмә мәктәп үткәрелде. Приезжают специалисты, главные внештатные специалисты и по пульмонологии, и по эндокринологии, и по ревматологии, и по неврологии. На следующей неделе у нас уже будет школа для неврологов. Киләчәк мәгарифе. Азнакай укытучылары иртәгәге көн мәктәбе проектларын тәкъдим иттеләр. Үзенең урынын табып, үзенең юлын табып, матур итеп тормыш итүгә әзерләүдә күрәбез инде. Күренми торган ярдәмче. Казан белгечләре әлмәтлеләргә ясалма интеллектның көндәлек тормышта куллану ысулларын тәкъдим итте. Хәзер инде ул ясалма фәһемнең төрле-төрлеләре бар, кемнәрдер айрым керә. Мин инде Телеграмда гына кайбер үзем ашаганнарын ачам да, миңа шундый әйберне яса. Әлмәт район күп профиле хастаханәсендә республика кардиологлар һәм терапевтлар мәктәбенең күчмә утырышы узды. Анда Идел буе федераль округы һәм Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының белгечләре катнашты. Чараның максаты барлык клиник тәкъдимнәрне табибларның реаль практикасына мөмкин кадәр куллану. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанова материалында. Этот класс препаратов хорошо изучен также, в частности, амлодипин наиболее такой яркий представитель. Россиядә якынча 47% үлемнең сәбәбе йөрәк кан тамырлары авырулары тора. Гомумән Россиядә генә түгел, бөтен дөньяда бу диагноз белән авыручылар озак яшәми ди белгечләр. Табиблар очрашуының төп бурычы кеше йөрәген дәвалау һәм профилактикалау. Распространенность заболеваний, наверное, связана с широкой распространенностью. Авыруның таралуы куркыныч факторларының таралуы белән бәйле, ә куркыныч факторлар һәркемгә билгеле. Бу тозлы ризыкларны куллану, артык тән авырлыгы, түбән физик активлык, пациентларның артык стресслы хәлләре, тәмәке тарту һәм йөрәк кан тамырлары авырлыклары буенча нәсел чире. Очень ярко, бурно реагирует это курение. Ну и, естественно, это наследственная отягощенность по ранним сердечно-сосудистым заболеваниям. Мәктәп эшендә табиб-кардиологлар, гомуми практика табиблары, терапевтлар, фельдшерлар, Әлмәт һәм республиканың Көньяк-Көнчыгыш районнары дәвалау учреждениеләренең белгечләре катнашты. Очрашуның темасы артериаль гипертензия, йөрәк ишемия авыру, хроник бөер, үпкә авырулары булган пациентларны алып бару, кан басымын контрольдә тоту һәм йөрәк кан тамырлары куркынычлары белән идарә итү. Эндокринологиядә яңа мөмкинлекләр, бавыр циррозы булган пациентларны маршрутлаштыру һәм башка аспектларны үз эченә алган. Будем говорить о диагностике лечения. Без гипертония авыруын, хроник йөрәк җитешсезлеген, йөрәк авыруын диагностикалау һәм дәвалау турында сөйләшәбез. Диагностикада яңа алымнар, яңа препаратлар барлыкка килде. Әлбәттә, табиблар бу турында белергә тиеш. Йөрәк кан тамырлары авырулары белән авыручыларның хәлен яхшырту өчен дә, яңа препаратларны куллану белү өчен дә. Сердечно-сосудистыми заболеваниями. Табиблар актуаль мәгълүмат, үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар, яңа тәкъдимнәр алдылар. Шулай ук катлаулы практик мәсьәләләр буенча клиник очракларга анализ һәм дискуссияләр үткәрделәр. Әлбәттә, даими кардиология мәктәпләре 12нче тапкыр үткәрелә. Бу белем бирү чарасы гына түгел, ә медицина хезмәткәрләренең үзлексез һөнәри үсешенә мөһим чара. Коллеги, вопрос к вам. 5 баллов по риску кардиоэмболических осложнений и 3 балла по геморрагическим рискам, то есть высокий риск кровотечения. Назначаем антикоагулянты? У нас присутствуют и те доктора, которые... Бу чарага күп кенә табиблар йөри безнең, хәтта хәзер дежурда торучылар да бу залда. Без бу мәктәпнең бездә булуыннан бик канәгать. Пульмонология, эндокринология, ревматология, неврология буенча да белгечләр килә. Киләсе атнада бездә әле неврологлар өчен дә чара булачак. Зульфия Фаридовна, приезжают специалисты, главные внештатные специалисты и по пульмонологии, и по эндокринологии, и по ревматологии, и по неврологии. На следующей неделе у нас уже будет школа для неврологов. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафи, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Ознакайда бірінші тапқыр идара командаларының келешек мәғарифі турниры озды. Әлігі шораны мәғариф идарасы ұштырып, ул шәһәр һәм район мәктәпләрінен ең кішлі командаларыны жейді. Қатнашучылар тәжірибе һәм новаторлық идеяларын бірләштіріп, келешек мәктәбі турында өз көз аллауларын тәқдим иттеләр. Гомуми нәтиҗәләр буенча бірінші орында Ознакайның 5-нче мәктәбі командасы, 2-нче орынны Актөбе бистәсенең 1-нче мәктәбе яулады һәм 3-нче орынга шәһәрнең 4-нче лицейы лайык булды. Безнең иҗат төркемедә күреп кайттым. Турнирда катнашучыларны Ознакай муниципаль районы башлыгы урынбасары Айдар Халиуллин, мәгариф идарәсе начальнигы Зөлфия Гыйләҗева сәламләп, район мәгарифен үстерүдә куйган хезмәтләре өчен педагогларга рәхмәт белдерде. Ознакай районның мәгариф идарасының эшчәнлеген без югары бәяли алабыз, чөнки соңгы елларда безнең Олимпиадада җиңүчеләр дә орта бара, медалистлар да орта бара, һәм инде безнең гомумән мәктәпне без медаль белән генә, Олимпиада җиңүче белән генә бәяли алмыйбыз. Без инде үзебезнең балаларыбызны киләчәк тормышында үзенең урынын табып, үзенең юлын табып, матур итеп тормыш итүгә әзерләүдә күрәбез инде үзебезнең тәрбиячеләрне, үзебезнең укытучыларыбызны. Катнашучылар 5 катлаулы этапны үттеләр. Бүгенге бәйгедә район һәм шәһәр мәктәпләреннән барысы 8 команда катнаша. Һәр команда составында 5 яисә 6 кеше. Әлеге минутларда командалар 2-нче этапта биремнәр өстендә эшлиләр. Һәр команда составында директорлар, профсоюз лидерлары, киңәшчеләр, педагоглар һәм перспективалы яшь идарәчеләр бар иде. Алар үз мәктәпләрендә кертелгән яңарышлар белән дә уртаклашты. Мәсәлән, 4-нче лицейда 5-нче, 6-нчы сыйныф укучылары дәресләрдә шахмат уйнау серләренә дә өйрәнә. Ойның соңгы воскресеньесендә үткәрәбез шахматный турнирлар. На обчет рейтинга Федерации шахмат России. И менә быел еще ФИДЕда Алла бирсә үткәрә башлыйбыз. С обчетом рейтинга балалар аларга могутлар разряд по шахматам. Шушы балалар күбәйәкчәкләр Алла бирсә безнең шу шахмат уйнары буенча. Шәһәрнең 9-нчы мәктәбендә исә быел федераль программа нигезендә капиталь ремонт эшләре башкарылган. Яңа җиһазлар, уку әсбаплары кайтарылган. Бүгенге көндә безнең төп бурыч инде ул укыту һәм белемне үстерү өстендә эшләү. Менә инде безнең беренче чирек якынлашып килә, аның өстендә инде без даими эшлибез, яңа инновацион методлар кулланырга телибез. Турнир чын интеллект һәм креатив көрәш мәйданчыгына әверелде. Монда визит карточкасы, кейслар чишүдә булды, иҗади биремнәр дә башкарылды. Креатив, ышанычлы, нәфис, ялкын командасы. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ознакай политехника техникумында бердәм ачык ишекләр көне узды. Әлеге чара профессионалитет федераль программасы кысаларында оештырылып, онда шәһәр һәм район мәктәпләре укучылары, аларның әти-әниләре катнашты. Егет һәм кызлар уку йортында авыл хуҗалыгы, транспорт, машина төзелеше, тегүче, пешекчелек, төзелеш юнәлеше буенча һөнәрләр үзләштерә. 3-нче курста укыйм. Экономика һәм бухгалтерлыкка укыйм. Миңа монда укырга бик тә ошый. Бүтән чараларда катнашам. Минем әни бухгалтерга укыды һәм мин дә шул һөнәргә алырга теләдем. Уку йортына сыйфатлы ремонт ясалган, белем алу тулысынча бушлай башкарыла, түләүсез туклану, тулай тракта яшәү мөмкинлекләре бар. Бүгенге көндә безнең уку йортыбызда 450-дән артык укучы белем ала. Елда 100-дән артык специалист әзерләп без производствога чыгарабыз. Алар 100% эшкә урнашырга мөмкинлекләре бар, чөнки безнең предприятиеларда безнең профессиялар буенча кытлык кичерү бар. Уку йортының директоры Роберт Хөснетдинов сүзләренә караганда, авыл хуҗалыгы юнәлешенә зур игътибар бирелә. Күбрәк без авыл хуҗалыгы юнәлешендә эш алып барабыз. Федераль проект профессионалитетның гарантын тотканнан соң үзебезнең мастерскойларыбызны, лабораторияларны яңарттык, ремонтлар башкардык һәм инде Союз Агро акционерлык җәмгыяте белән һәм Татнефть акционерлык җәмгыяте белән берлектә укыту процессы алып барабыз. Кунаклар алдында район вәкилләре дә чыгыш ясады. Техникумның иҗади төркемнәре үз осталыкларын да күрсәтте. Бүгенге очрашуның икенче өлешендә укучылар һөнәр үзләштерү мәйданчыкларына уза. Аларны уку йортының алдында яисә амбассадорлар узарда барачак.
Оқучылар биредәге мөмкинлекләр, укыту шартлары белән таныштылар, эш бирүчеләр белән аралашып, кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Показали само это учреждение. Мне очень понравилось то, что тут очень добрые люди, интересные, творческие. Ну, больше всего мне понравилось то, что нам только что представляли автомобильные разборки, разборы автомобилей. Милли проект кысаларында узган чарада 9-нчы сыйныфта укучы 200-гә якын бала катнашты. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүген ясалма интеллект сүзен ишетмәгән кеше юктыр. Әлеге коралны ничек һәм кайда кулланырга дигән сорауларына җавапны бу темага багышланган лекцияләрдә табарга була. Әлмәттә әлеге очрашулар 3 тапкыр үткәреләчәк. Шуларның беренчесе ял көннәрендә иҗади процесслар фабрикасында үтте. Бу очрашуның темасы ясалма интеллект сезнең күренми торган ярдәмчегез. Ясалма интеллект соңгы елларда бик актив огытыла бара. Кайсы профессиядә эшләүгә карамастан, ул инде безгә ярдәмче булып тора. Бүгенге очрашуга да күп кеше җыелган. Алар арасында яшүсмерләр, яшьләр, урта яшьтәге халык та бар. Алар бүген үзләренең барлык сорауларына шушыннан җавап алып кайтып китәчәкләр. Я задам самый, наверное, актуальный вопрос сейчас. Заменит ли искусственный интеллект человека? Ясалма интеллект инде фантастика өлкәсендәге төшенчә түгел, ә көндәлек тормышыбызга кергән корал. Ул кешене алыштырмый, ләкин аның алыштыргысыз ярдәмчесе. Ул көндәлек операцияләрне җиңеләйтә, эффективлыкны арттыра һәм инновацияләр өчен яңа ишекләр ача. Бүген ясалма интеллектны теләсә нинди һөнәрдә кулланырга мөмкин дип бүлеште спикерлар. Сейчас искусственный интеллект это правда по себе. Хәзер ясалма интеллект профессиональ эшчәнлектә генә түгел, теләсә нинди көнкүреш бурычларында да ярдәмче. Һәм без бу фикерне яшьләребезгә җиткерергә, аларның потенциалын ачарга һәм хәзерге вакытта киң булган кораллар турында сөйлибез. Балалар инструментларны үз тормышына интеграциялый алсын өчен һәм аны күпкә нәтиҗәлерәк итсен өчен әлеге чараларны оештырабыз. Свою жизнь и сделать ее гораздо эффективнее. И, возможно, из этого родятся их проекты, которые в перспективе могут стать единорогами. Как подходить к разработке. Это, наверное, тот бэкграунд моей жизни, который я прошел в этой разработке. То, как мы подходим. Беренче лекция тормышта һәм эштә ясалма интеллектны практик куллануны аңлау өчен ныклы нигез салды. Катнашучылар ясалма интеллектның гадәти бурычларны үтәүне ничек җиңеләйтүен һәм процессларны автоматлаштыруын күрә алды. Аннары алар конкрет мисаллар өстендә эшләделәр. Спикерлар әйтүенчә, ясалма интеллект барыбер да кеше катнашыннан башка эшләми. Илдар Низамиев, Әлмәт егете. Бүген аның эше Казан шәһәрендә чәчәк ата. Һәм ул ясалма интеллект өлкәсендә стартаплар эшләүгә юнәлтелгән Илар компаниясына нигез салучы. Моя тематика называется... Минем тема ясалма интеллект өлкәсендә стартап ясау дип атала. Элегрәк моның өчен программистлар, менеджерлар штаты булырга тиеш иде. Хәзер бер ясалма интеллект гына кирәк. Аның ярдәмендә сез продуктларны гади һәм тиз булдыра аласыз. Создавать быстро продукты, тестировать и реализовывать. У меня есть четкое ТЗ, и давайте промоделируем эту ситуацию условно 5 лет назад, как это происходило, и сейчас. 5 лет назад. Лина Хәсәншина ясалма интеллектны яхшы белә, ләкин компетентлы фикерне өйрәнү һәм тыңлау һәрвакыт файдалы дип саный. Шуңа күрә ул бу семинарда да катнаша. Лина сүзләре буенча, ул бу мәктәпне инде үткән, ләкин инновациялар бер урында тормый. Шуңа күрә үз эшләрен, бизнесын ясалма интеллектта төзегән белгечләр белән очрашуларда катнашу мөһим ди ул. Миңа күбрәк инде фото сүрәтләр генерацияләү ошый. Хәзер инде ул ясалма фәһемнең төрле-төрлеләре бар, кемнәрдер аерым керә. Мин инде Телеграмда гына кайбер үземә ошаганнарын ачам да, миңа шундый әйберне яса. Әлмәттә чираттагы очрашу 28 октябрьгә планлаштырылган. Анда ясалма интеллект ничек уйларга өйрәтә, мәгълүматлардан гениаль карарларга кадәр. Шулай ук 18 ноябрьдә чат-бот булдыру буенча гамәли воркшоп узачак. Укыту семинарлары барлык теләүчеләр өчен бушлай үткәрелә. Бары тик алдан теркәлү генә кирәк. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда күрше кышкы фестивале стартала. Иң актив катнашучылар өчен 40 миллион сумлык приз фонды булдырылган. Муниципаль учреждениеләр 1 миллион сумга кадәр грант ала алачак. Юридик затлар һәм коммерцияле булмаган оешмалар 900 мең сумга кадәр. Үз мәшгульләр 500 мең сумга кадәр ярдәмгә дәгъва итә алачак. Фестиваль чаралары 20 көн аралык белән 20 декабрьдән 28 февральгә кадәр планлаштырыла. Эш чараны бер үк көнне уздыру тыела. Мәҗбүри таләпләр арасында кимендә
20% күләмендә софинанслау һәм партнерлар жәлеп итү. Грант суммасының 20%-на кадәрен кышкы бизәү эшләренә тотарга мөмкин, әмма яктырту конструкцияләре бәйрәмнәрдән соң да кулланыла алырлык булырга тиеш. Бәйге өчен гаризалар 20 октябрьдән 28 ноябрьгә кадәр кабул ителәчәк. 1-8 декабрьдә халык тарафыннан тавыш бирү узачак. 20 декабрьдә җиңүчеләр игълан ителә һәм фестиваль рәсми рәвештә башлана. Җәйге күрше фест кысаларында Казаннан 10, Чаллыдан 9, Әлмәт һәм Түбән Кама районнарыннан 3-шәр, Алабуга районыннан 2 проект җиңеп тормышка ашырылды. Әлмәттә 400-дән артык спортчыны җыйган йөзү ярышлары үтте. Анда республиканың барлык шәһәрләре һәм районнарыннан йөзүчеләр катнашты. Медальләр өчен көрәш җитди булды һәм һәр йөзүче үз мөмкинлекләрен максималь күрсәтергә тырышты. Ләкин уңышка ирешү өчен тизлек кенә түгел, кагыйдәләрне катгый үтәү дә мөһим, ди оештыручылар. Йөзү суда хәрәкәт итү усулы гына түгел, ә техника, чыдамлылык һәм дисциплина комплексы ул. Ярышларда һәр катнашучы 4 төп йөзү стилен сайларга хокуклы иде. Соревнования разделены на 3 этапа. Вначале младший возраст, потом средний возраст и в конце приходит самый старший. Ярышларда судьялар күп кенә кагыйдәләрне үтәүне күзәтәләр. Йөзү техникасы дөрес старт алу, бассейн стенасына төгәл кагылу, борылыш техникасын үтәү һәм стиль кагыйдәләрен бозмыйча дистанцияга чыгу һәм юл чикләрен үтәү. В соревнованиях принимают участие 400 спортсменов из разных городов и районов Республики Татарстан. Разыгрывается 70 комплектов наград. Йөзү ярышлары ахырында 210 җиңүчегә бүләкләр тараттылар. Һәр катнашучы алга таба камилләштерү өчен кыйммәтле тәҗрибә һәм мотивация алып кайтып китте. Асахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.